Мен рәссам Хаттат Нәҗип Наққаш буламын. Нәҗип Фәйзрахман улы Исмагыйлов. Наққаш менің псевдоним. Татарстанның атказанган сәнгать эшлеклесе. Токай исемендәге дәүләт премиясе лауреаты. Моннан тыш мен әле борынгы әдәбият белгечедә. Тел әдәбият сәнгать институтында мен 32 ел эшләдем һәм борынгы әдәбият үрнәкләреннән безнең татар прозасының китапларын чыгардым. Бүгенге көндә мен практик рәвештә эшлим, тугралар иҗат итәм, шәхси тугралар, гаилә тугралары, шәҗәрәләр, кабер ташларының эскизлары һәм мәчет өчен шулай ук эскизлар эшлим. Менә бүгенге көндә дә әле минем Әлмәттәге бер төзелеп ята торган мәчет өчен эскизлар ясыйм. Һәм ул эскизларны дизайнерлар тормышка ашыралар. Һәм менә бүгенге көндә тагын безнең зур гына эш аерым шәхесләргә мин мөһерләр эшлим гарәп язуы белән. Мөһер печать дигәнне аңлата. Бу мөһерләр безнең 19 гасырда татарның зыялыларында киң таралган булганнар. Һәм мин аларны музейда тикшердем, аларны расшифровка ясадым һәм татар рус телләренә тәрҗемә иттем. Менә бүгенге мастер-класста мин алар турында да бер кадәр сөйләрмен һәм менә бүгенге көндә үзем ясаган кайбер шәхесләрнең мөһер өчен эскизларын күрсәтермен. Шулай ук бүгенге көндә нинди материаллар, нинди техника белән эш итәләр, нинди кораллар файдаланалар, шулар турында да бер кадәр сөйләрмен. Һәм инде берничә безнең мондагы кешеләрнең, шәхесләрнең исемнәрен турыдан-туры каләм белән язып күрсәтермен. Ассаламу алейкум, хөрмәтле сәнгать сөючеләр, татар тарихын, татар этнографиясын сөючеләр, барыгызга да Аллаһ Тәгаләнең шексез рәхмәтләре насыйп булса иде, олы рәхмәтләре, олы ярдәмнәре ирешсә иде. Кто не знает татарский язык? 3-4 человека, да? Я хотел бы на татарском читать. Ага. Потому что русский язык у меня практики очень мало. Хотя я очень хорошо знаю русский язык, но у меня разговорной практики нету. По-татарски мне очень легко. Потому что я 32 года работал в Институте языка, литературы и искусства. Изучал древнюю татарскую прозу. Выпустил 4 книги, 4 произведения с начала 18 века до 19 века. Вот, поэтому знание арабской графики и знание арабского языка и немножко персидского мне помогло в этой работе. Бүгінгі дәріс біздің мастер-класс, ұсталық дәрісі енді турыдан-туры практика рәвештә үткәреп булмый. Чөнки һәрбер кешегә аның өчен өстәл кирәк, аның өчен каләм кирәк, аның өчен язу әсбабы кирәк. Шуңа күрә мин бу турыда сөйләп һәм үзем бер кадәр язуны күрсәтеп үткәрәмен. Сезгә шуның белән канәгать булырсыз микән? Мин карап торам, монда күбрәк хатын-кызлар җыелган. Безнең хәзерге заманда хатын-кызлар бик актив, пассионар, егетләр куядыр, качып яталар күләгәдә, аналарының угыллары булып, мөмкинсенки егетләр безнең бер нәрсә белән кызыксынмыйлар, һәм менә бүгенге көндә мин күрәм, каллиграфиядә дә хатын-кызлар бик көчле рәвештә алгы рәтләргә чыгып баралар. Менә бу Гөлназ Исмагыйловны гына карасагыз, искиткеч каллиграф булып әверелде бер 5-6 ел эчендә. Менә мин хуплыйм сезнең бүтән нәрсә белән кызыксынганыгызны. Һәм менә бүгенге көндә мин нәрсә турында сөйләрмен. Менә беренчедән каллиграфия бит инде ул безнең әле теге яңа сәнгать, сынлы сәнгатьнең бер төре инде ул. Гарәпчә аны әл-хаттул хусну дип аталар. Фарсыча ул
башкача атала, Хөснел хат дип атала шулай ук, һәм Хушнавис дип атала. Татарча инде матур язу. Каллиграфия латыннан тәрҗемә иткәндә каллио матур, графика язу, менә матур язу инде татарча. Менә бу язу безнең шул 90нчы еллар башында әйләнешкә кереп китте. Чөнки безнең беренче теге СССРдагы соңгы президент Горбачевның реформалары нәтиҗәсендә безгә үткән тарихыбызга әйләнеп кайтырга мөмкинлек булды. Ислам диненә әйләнеп кайтырга мөмкинлек турды. Хәбәрләрлек һәм демократия менә бу безнең борынгы катламны кузгатып җибәрде. Ничәмә еллар рус хөкүмәте, совет хөкүмәте, большевиклар хөкүмәте тарафыннан тыелып торган менә бу язуга безгә ирек куелды. Һәм әкренләп безнең Казанда бу каллиграфия әсәрләрен күрсәтергә мәҗбүр мөмкинлек туды. Беренче тапкыр ислам диненең 1100 еллыгын үткәргән вакытта бөтен музейлар, бөтен музейның сакланып торган җирләрен актарып, беренче тапкыр шушы язуларны чыгардылар. Хәтта мин ул вакытта эшли генә башлаган идем. Минем дә бөтен әйберне кырып сәбәп алып күргәзмәгә куйдылар. Һәм хатип безнең Бакый аганың эшләре беренче тапкыр менә шу 90нчы елларда киңәйтеп күргәзмәләрдә күрсәтә башладылар. Һәм менә аның скрипка ачкычына ошаган Әлхәмдүлиллаһи дигән графикасы бар, бик матур каллиграфик эше. Менә шуны безнең хатын-кыз дизайнерлар, чыгучылар, башкалар йөзләгән дәрәҗәдә моны күчереп язып эшли башладылар. Төрле материал белән. Менә аны ясамаган безнең мастерицалар, уста хатын-кызлар булмыйча калмагандыр бик мөгаен. Бүгенге көндә әлбәттә менә ирек бар, яшьләр үсеп чыктылар. Мин әле 90нчы еллар башында бу эшнең башында гына тора идем. Әле бу вакытта менә бу каллиграфияның тугра дигән жанры бөтенләй юк иде. Ул борынгыдан инде онытылып калган иде. Төрек султаннары, Кырым татар ханнарында гына тугралар булырга мөмкин дип уйлыйлар иде. Ләкин менә бу тугра һәрбер шәхескә ясап була икәнлеген, һәрбер гаиләгә ясап була икәнен мин исбат иттем үзебезнең татарлар арасында. Һәм бүгенге көндә ул бик брендка әйләнде, популяр әйбергә әйләнде. Һәм менә бүгенге көндә никахларга, туйларга, юбилейларга, пиялага мин тугралар ясап бирәм. Менә шушындай заман шушы безнең борынгы 1000 еллык графикага әйләнеп кайтырга мәҗбүр итте. Һәрбер зат асылына тартарды. Безнең татар заты ул шушы гарәп язуы белән тәрбияләнгән. Болгар чорыннан башлап, ислам дине кергәннән башлап, 1928 елга хәтле, шушы язу тыелганга хәтле башлап, шушы язу белән безнең меңләгән әсәрләр туган. Ул Коръән иң беренче чиратта. Аннары шәригать хөкемнәре, юриспруденция, аннары китә табигать фәннәре, математика, алгебра, ул гарәпләрдән кергән сүз, геометрия, аннары химия, аннары медицина, аннары башка фәннәр. Барысы да гарәп язу аша керәләр. Гарәпләр аркылы һәм фарсылар аркылы, Урта Азия аркылы керә. Татарлар шуларның күбесе белән таныш булганнар һәм инде шактый тәрҗемә иткәннәр. Аннары килеп керә әдәбият, проза, шигърият, Фирдәүси тәрҗемә ителә, Ширазилар тәрҗемә ителә. Һәм бик күп теге 1001 кичә хикәятләре тәрҗемә ителә татар теленә, һәм татарда булар киң таралыш алалар. Менә мин шулар белән укып, шулар белән шөгыльләндем. Менә кәлиләр димнәрне чыгардым мин бик борынгыдан 8нче гасырда язылган гарәпләр тарафыннан һәм соңыннан бөтен дөнья халыклар телләренә тәрҗемә ителгән. Безнең татар теленә дә ул 15нче гасырдан бирле йөргән һәм 19нчы гасырда Габделгаләм Фәйезханов аны гарәпчә оригиналдан бик матур татар теле белән тәрҗемә итеп китаплар итеп бастырып чыгарды. Менә мин аны аерым бер китапка бер туплап 96нчы елны чыгарган идем. Һәм ул сер арада таралды бетте. Бүгенге көндә менә нинди материаллар белән эшлибезләр, менә шулар белән таныштырып китәм мин. Менә элек шушындай камыш һәм
bambuk kalemler bilen yazganlar. Ana mene turuba şekilli işi kuvuş anın, anı yunalar da hem ışlıylar hem anın ışın kıyık etip giseler. Bu kıyık etip gisi mene şu garip yazığı için big jaylar. Vertikalni düşkende mene bir rəvişdə tutasında ol nişkereksiz kaldıra. Burulganda bütünley sizilmez pişmek kaldıra. Hem horizontal böyle barganda bütün kanunluğu bilen harf çığa. Buna şu kontrast nişkelik bilen kalınlık arasında kontrast uzunca motorluk tuldura. Andары garip yazığı o mümkünlükleri şeksiz. Çünkü bir harf kim da garip grafiksin bile. Ularınızın güterizeli? Aha, big az kişi bilen kızganışa karşı. Bana şu kontrastlığı arkasında hem bana onun her bir harfinin dört türlü yazılışı arkasında Arap yazığı çok mümkünlüklerge iyi. Mesela harf birinci söz başında durganda bir türlü yazılsa, söz ortasında ikinci türlü, söz ahırında üçüncü türlü, ayrım durganda dördüncü türlü yazıla. Hem şuşular hesabına. Anları koy bir harfler, mesela 6 harf yazılmasam bir yaktanına koşula. Elif, vav, hem şunun bir neçe harf, r, za, hem şunun hesabına bu harflerini koşulmağına göre ikinci yere de koyup bula. Mene şulay alarını kompozitsiyani türlüçe birgala bir türge bola. Şuna göre de mene garip yazılarının türlü poçirikleri, yazı rəvişləri kelip çıkan, türlü stilleri kelip çıkan. Negizde bir keng taralgan 6 türlü poçirik var. Mene bir garip masterinin işi bu, Siriye masteri. Mene Bismillahirrahmanirrahim. Mene bu muhakkak degen stil bilen yazılgan, keng taralgan nasih stiline yakın. Mene mında burunlu kufi stili bilen yazılganları var. Geometrik Mağribi kufi, kımdadır kufiye. Hem mında tağın icazat şrifti var. Hem divan-ı jeli, şiir kitaplarını yazatırgan eserler, kitaplarda bu. Hem mında tağın kufi Mahadil Hırri, şeşekli kufi var. Mene sulis, in taraftan poşiriklerden birisi sulis. Sulis'nin anın mümkünlükleri çeksiz. Anı saraylarını bizegende, meşitlerini bizegende kullanırlar. Hem mene Farsılar kırtken yazı var. O dulkun bulup bara 12. asırda Farsılardan Farsı kaligrafi uylap çıkara. Mene bu Farsça yazı. Mene menda bir tekst и какая у вас милость, то от Аллаха деген текст бар, мына һәр берсе төрле почерк белән. Менә иң аста куфи белән, ләсх белән язылган почерк менә монда. Күрәсезме? Менә шушындай төрле язу рәвешләре бар икән. Һәм шуның нәтиҗәсендә төрле манипуляцияләр ясап була, төрле композицияләр төзеп була. Шуңа күрә дә гарәп язуы ул başka halklar tarafından da hürmet edilir. Mesela Nemis, Avstriyak galimi kitaplar tekşiruvchi, hem burun yazılı iruvchi, Грохман нәрсә дигән. По художественному содержанию, богатству форм, силе эстетического воздействия арабское письмо принадлежит к числу самых совершенных, какие только создали человеческая рука и человеческая способность к письму. Гениальная игра линий, великолепие их рисунка, напоминающего распустившийся цветок, впечатляющий их вид, ни с чем сопоставить в письме какого-либо народа. Менә нәрсә дигән танылган галим. Һәм безнең тагын бер галимебез бар, ул венгр галиме, татар әсирләре арасында Юнтдер лагерында йөргән 18-19 елларда татарларны өйрәнгән язуларын, ниләрен, һәм ул менә төрки шушы гарәп язуының төркиләрдә нинди роль уйнаган белән нинди сүзләр белән билгеләп үтә. Мин аны һәр вакыт янымда йөртәм. Гарәп язуы ялгыз бер гарәп милләтенең генә хусуси язуы булмыйча, бөтен шарык ислам галәменең язуы. İslam dünyasının nurlu hem izgi, 1000 yıllardan da artık yaşayışka iya bulgan yazılıdır. Türkiye'lerinin kahramanlık bilen ötken devirleri
şuşu yazı bilen mängüleştirilgen. Bütün vicdanı, ruhunun iminligi, yüreğinin şiiriyeti şuşu yazı bilen biriktirilgen. Ignaz Unoş. Mine kulasın. Nindi Zırbaya dirirler garab yazıbına. Mine etkenişe mine ilgirek bizim qamış kalemler bilen yazganlar, hem qos qavriyi, fazan qavriyi, lek hem şilen qavriyiler bilen, irqışların qavriyileri bilen olarını işlap, hem kimikatlarda nıgatıp, çünkü ol uzegine bügüle uprugi bulsun için onu kıvatsalarda bir 15 minut kaynatıp şulaytıp äzirlegenler. Hem kitaplar yazganda gadetde bizim tatarlar şuşu qavri kalem bilen yazganlar. Onu bik nişkaytıp işlap Endi Orta Asya'da köbrek qamış kalemler bilen Trashnikova periye, Trashnik kalemleri bilen yazganlar. Bugün günde yazı için türlü instrumentlar var. Mene bik jaylı öğrenü için bizning Latviya çağıratırgan kalemler, mene plakat kalemleri, mene onun içine Qoranı köbeytip alıp bula. Mene olar türlü kenglikte, 7 türlü kenglikte olar 2 mm başlap 10 mm hatlı. Hem bunun bilen de garat yazıvın tiyişinçe tutabilgende bik motor etip yazıp bula. Qara tuş bilen hem başka türlü tüslü tuşlar bilen yazırga bula. Mene men özüm dersler alıp bara idim. Neyde Tatar Devlet Humanitar İnstitutunda hem özüm benim studentlarıma şuşunday kalemler bilen yazıga öğrettim. Çünkü onlar satılda var idi o vakitte. Tuşta var idi. Hem onlar şuşun bilen yazıga öğrendiler. Men onların dürüstlüğünü tutarga öğrettim. Avuldan yanına kelgen balalar, birinci kurs balaları baştalar kirillitsini motor etip yazıga öğrendiler. Onlar latinitsini. Hem onlara 2 ay men onlara garap yazı öğrettim. Hem mene şuşu kalem bilen onlar motorunu etip yazıga öğrendiler. Bugünkü günde tağın bik joylu eyberler var, markerlar. Mene onlar da şulay ışık kıyık kesilgen, hem şuşu Trashnikova kalem şekilli olar yazsı, hem ışık kıyık kesilgen. Onlar bilen de rahatlanıp yazıp bula. Mesela mene tiyişli rəvişdə tutasındanı. Mene J, N, J, I, B. Mene bu şurunga Nakkaş, İsmail. Mene vertikaller olar dişkegine, horizontaller qalın kelip çıga. Kontrast. Hem mene noktalarını koyabız. N'nin noktası üstte, J'nin noktası mene bunda, N'nin noktası hem K'nin noktası ikev, Nakkaş. Ş'nin noktası iş. Şu noktalar yerdeminde onlar ayrılırlar. Hem İsmail degende uzunluk bilgisi, hem İ harfinin 2 bilgisi. Mene bu noktalar. Noktalar bunda kvadrat rəvişində kelip çıga. Mene bunday kalemler bilen de bular satuda var. Mene bular bilen de öğrenirge bir geybet. Bir jaylı diskibeler olar. Tuş şekilli uzak tutarga keyipkeni kütüp turga. Ben gadatda iskimde bilen yazam. Yana imladan da artık elementlar köp. Hem okunu kıyınlaştıra. Eski imla bilen bizim Toqay yazgan. Toqayның bütün şiirleri bik jaylı gına tezgine okula. Ben gadatda mene şuşu eski imlanı yaratam. Mene tuş bilen mene yazıp ko'rsatam. İsmingiz nechek? Nazira? Nazira. Nazira iki türlü harfler, saqosu z bilen yazılan, hem gadati z bilen. Saqosu bilen yazılganda nazir ma'nosini bildirir. Bunday z bilen yazılganda o dokument halen rəvişində. Nazi Hazır men sizə göstərəm. Mana nazira, mana axırғы ə hərfi. Mana tuş bilen yazılgan yazı. N, Z,
koyulmayı bu işrakta çünkü Arapçası ol Naziyi, iyi koyula Nazire. Arapça Naziret diye batala aytılır, lakin temerbutada bizzat aytılmıyor. Mesela nida Şişenler'de Fatıma'nı Fatıma diye aytırlar, şula bit. Temerbutanı çırpıp kaldırmıyorlar. O bizde temerbuta t, bizde jinski rol kuşumçası ege eylene. Ne rahmet eylesin. Kimsin başta? Bana şu Yaxşı. Mana bu kunda tagın Japonlar hem Koreyalar bizning için, Arap yazığı için mana şunday kalemler çıgaralar. Алар металлический kalemler, mana mesela tarraq ekan hazır. İşine onun qara tutırlar ballonчикларда, ol ballonчиклар ayırımda satılır, hem ana üzerine de tutırlar bola. Bu yavunu satıp alıp. Ama sizden işke hazır halını bile yazıp qarayğalı. Mana şunday kalemler satılarlar. Mana internet arqali aldırığa bola. Balay satıldı da bir yok bulsa gerek alar. Bana ulum aldırıp bire. Mana. Bir şulay yok jaylı hem disk gibi durgan isim bezicik. Yıldız o. Yazıp bulur mu kan tak? Mana. O harfi. Elbette vertikal ravişte yazılı kıyınarak L, D, bunda koyulmuyor, просто подразумевается. Yıldız. Bu bilen de yazılgala yıldız deyip, anı indi adı bakıyla biz okuyanda. İki türlü yazıp bula. Endi bunda tupasxana bolsa da gelip çıktı bir kadar. Mana yının nöqtası hem izinin nöqtası. Kalemden çıkan bezekler. Mana bu kalem, mınday kalemler bilen yazıp bula. Olar türlü kiyinlikte 2 milimetrdan 8 milimetre kadar kiyinlikte bula. Mana bu mınday kalemler. Mana zagın onun türlü tütegeler de bula. Mesela mana bu hazır bu. Bunu indi tüteyken bizim. Mana kızıl tüte. Так, isminiz? Reyse. Bu Arabisi mi? Reyse председатель degan söz. А можете я сразу тоже микроиде? Ha? Можете я сразу микроиде? Ну, дебелендeki iştirlindi. Yok, tamam değil. Просто завтра. Siz bir yolu özünüzge de yazdırmalar oluyorsunuz da. Нет, я поменять. Es. Reise deganda hamza qo'shimchasi var, ta'min qo'shimchasi raisa. Arabchada shulay yangiray. Mana kirillitsaga bilagada joyli buni bilan yozarga. Ana raisani kelib chiqdi. Aha. Пожалуйста.
Böyle size gerek. Hazır. Raide'nin men Arapça da Tatarça tercümesini bilmeyim. Kızanışa karşı şulay beni. Ra'it. Olga indevşi şulay beni. O yaxşı mağına. Min balalar bilen işleyeyim. Balalarımız bilen de balalar. Bu siz indevşin dalaşsa. Lider gibi sizi sabır. Olma indevşi. İşimize doğru kilalaysa. Mana bizim Tatarda D'den soň ek harfi qoşulgan isimler bek köp. Şoňa görä äni aýrym ýazmyşa dige qoşup ýazyp ýyla bar bizde. Formasy da bar. Mana bu raýda degende men dige äni qoşup ýiberdim. Bulay garaplarda temerrüde qoşulmay. Mana r ra'i d ne bu. Rahmet eylesin. Yaxşı. Buldum. Rahmet. Sen bulasın. А? Русское имя можете? Конечно. Сейчас потом запишу я. Вот сейчас немножко буду это говорить. Знаете, у нас у татар до революции был такой обычай. Образованные люди, купцы имели у себя печати, личные печати. И при себе носили. Когда было заверить документ, вот, например, справку о рождении с метрической книги, мулла написал, и потом внизу печать поставил, свою печать. И торговцы между собой разные деловые бумаги составляли, акты разные, договоренности, и тоже печати поставили. В конце 19-го, начало 20 века очень было уже торговцы у татар, промышленники, и у каждого был печать. Вот эти печати в свое время собрал французский ориенталист, который обучал французский язык в Казани, и тоже занимался искусством, писал портреты, пейзажи, и страстным коллекционером был. Он собирал такие этнографические вещи, украшения, и в этих составил тоже печати. И потом его собрание, коллекция попала в музей, и сейчас они хранятся в Национальном музее. В 2019 году я изучал эти печати. Более 160 печатей сохранилось. Их надо было расшифровать, потому что все на арабском шрифте. Там еще некоторых были изречения из Корана. И их надо было расшифровать, перевести на русский язык, на татарский и оттиски я делал. Вот их оттиски, вы видите. Вот они в натуральном формате, натуральной форме. Например, Шахи Ахмед бини Гатаулла. Хрустальга эшләнгән. Вот. Хатта кириллица белән дә куелган шиге. Юсуф бини Ахмар. Һәм туган елы күрсәтелгән 1238. Бу хиҗри белән. Ул 1820 елларга туры килә чама белән. Хисаметтин бини Әмир. Төрле форматта моны татарның яза белгән муллалар язып биргәннәр дә, аннары ювелирлар, яһуд ювелирлары һәм урыс ювелирлары эшләгән. Чөнки татарга ювелирлык белән шөгыльләнү тыелган булган. Казанда бигрәк тә антикшереп торгандар, читтәгенә теге провинциал безнең теге авылларда гына ювелирлык белән шөгыльләнәләр, качып булса безнең татарлар. Һәм бизәнәй берләр эшләгәннәр. Ә менә бу мөхерләрне Казанда шу гадәттә яһудлар, еврейлар эшләгәннәр. Һәм örneklerini şuşu yazıp bir kişinin örneği boyunca. Baranı bir yaxşı yukarı derecede kaligrafik bilen derecede işleyenleri var, gadi gireklerde. Hem pişetlerin var, portatifli pişetler var kıskağına, hem var ıskladığım pişetler, neytip jeyla turgan,
hem türlü materiallarga, xrustalga, türlü yaşmıga, agatga, sertalikka uyup yazılganları var. Var metalga, var nege, kümüşke yazılganları, var tağın latunga yazılganları var. Hem türlü motor formada alar. Mene bular bilen men ruhlanıp gitip, men özüme de mühür yasatıp aldım. Kızganışla karşı bugün alıp gelmegenmin. Hem mene şundan soň benim özüm kayber dostlarıma, kaysı bir bu legitesi kelgen kişilerime şu mühürlerini yasata başladım. Mühürün başta men toğrasın bilen, Arap yazı bilen toğra rewşinde işlem. Hem onları kırıga onun vazifasını yazam galetde. Kim ekenligi kirilitsi bilen. Hem indi men onu poligraf degen pişat uruna iltip berem de men bir kunda işlep bererler. Mesela mena bu munda bizning masjiddagi imamı, hatibi İlfar Hazretinin pişatının iskisi, hem mena pişatının neyi de var onda, at pişatı da var. Hasanov İlfar Rinat ulu. Men yahdillahi fehuvel muhtadi. Kavo vijat Allah, tot vijat premium putyon. İmam el-Camih Hevalli Şerif İlfar bini Rinat Hasanov. Bu Arapça yazdırdı. Araplar bilen de şeyta olsun, göre mene Arapça. Mene bizim bunda İlnur Efendi, bu müzenin müdiri, men ona da bölek itip yazıp verdim kitap mührü. O bir küp kitaplar jiya, kitaplarını yarata. Mene onun toğrası Nizamiyev İlnur İldar ulu. Men yahdillahi fehuvel muhtadi. Kavo vijat Allah, tot vijat premium putyon. Kur'an. İlnur Nizami kitaphanası deyip Kirilitsi bilen de yazıldı. Hem kırıy arda arlanın. Ne kişkilerine, onun neye, atpiçatığı, bilesizmi. Mene bu, neyine, Arap yazığın bugün günde şuşlayıp kullanıp bula. Bulat Enver ulu Arslan. Tugarak şimdi Arap yazığı bilen, hem de asta Kirilitsi bilen. Bizning sanat fenleri doktoru Çervonnoy hazır vaqtda Polşada yaşay. Mena ona bu gitip girdik biz. Bu mühürni. O meşitler turunda bir küp kitaplar çıkardı. Svetlana Mikhailovna Çervonnoya. Mena Fidayil Efendi'ye bu gitip girdim ben. Argamak, yok. O neydi? Şallıda çıkartırgan jurnal. Нәрсе дип аталар. Менә шул журнал, шул журналның редакторы иде ул вакытта Фидаил Васил улы Мәҗитов китапханәсе. Китапхана өчен. Безнең элекке күп муллаларның үзләренең китапхана өчен мөхәрләре булган. Менә мин кул язмалар белән ишеткәндә очрадым шундай кичкенә генә теге мөхәрләргә. Аны ни белән шәм сөрөмендә тотканнарда, шәм сөрөме Kapkara bula, hem şunun bilen baskanlar. Mene bu Aynur Tevfik ulu Eydildinov. Bizim yazıcının oğlu bu. Ona bula gitip işlettiler. Kimdir tarafından indi. Mene bunsa benim mühür. Mene kırıyda benim mühür. O anda ışık var ışık kış arabasında benim toğra. Acip nakaşısında hem indi Rusça yazılan kırıyda onun kim ekenligi. Mene millet şairi Reis Safin. Bir güçlü milli şairler yazar bugün günde. Olu yaşta indi o. Bir aktif gazetelerle çıkar. Mene ben ona Kirilitsi bilen onun şiirinden bir yolda yazmış koydum. Babalarının fatihalı ruhu kuvvet versin Tatar iline. Mene irikli stilde işlengen tuğra Karab rewşinde Din İslamov Raman Raşid ulu. Men jetta vejede. Arapça девизы onun. Кто сильно старается, тот добивается успеха. Bana elmetten bir Prosoyuz şirketinde işlengen mühür. Bu mühür bulmadı mı? Bundan
медаль эшләделәр, ниде, Златоустта. Өстәлгә куела торган медаль. Һәм анда менә Гомәр Кәрим улы Яруллин. Хәрәкәттә бәрәкәт. Движение Божья благодать. Менә 18-нче больницаның хирургы, баш врачы заманында Бакиров бар безнең Рөстәм Сайфуллович. Менә мин аңа бүләк итеп эшләдем, без аның белән дуслар. Бакиров Рөстәм Сайфулла улы. Библиотека РС Бакирова. Ул шулай китаплар җыя. Менә Закир Рәмиевнең китабын эшлиләр иде. Закир Рәмиев Дәрдемәндкә, безнең шагыйрь, 19-нчы 20-нче йөзнең башынчы шагыйре, заводопромышленник. Менә мин аңа тугра эшләдем. Тугра. Һәм менә монда Рәмиев Закир Дәрдемәнд. Каләм, күңелеңдә ни бар гаян ит. Килеп кишмешләр ахвалын баян ит. Түгеп күз яшьләреңне бу кагазга, ни кайгы гамнәрең бар сөйлә безгә. Менә шигырь шундый. Менә безнең бу бер чиновниклардан премьер-министр урынбасары Ләйлә Ринат кызы Фазлыевага эшләнде. Кемнеңдер заказы белән инде эшләнде. Менә безнең Татнефтьнең генераль директорына эшләттеләр. Златоустта алтын медаль. Менә аның эскизы. Маганов Наил Өлфәт улы. Манҗатта вәҗәдә. Кто сильно старается, тот добивается успеха. Менә бу минем дустым Галимҗан Гыйльманов. Без аның белән бергә укыдык, язучы, китап нәшриятында эшли бу көндә. Гыйльманов Галимҗан Хәмидҗан улы. Манҗатта вәҗәдә. Әйе, сорак. В школах еще до недавнего времени, когда писали тушью, всегда переучивали писать правой рукой. Если были левши, их учили, потому что слева направо письмо, и если тушью, все сотрется. А здесь ведь наоборот... Справа налево идет. Вот те, кто пишет правой рукой, им это удобно? Очень удобно, да. Среди моих учеников были тоже левши. Одна девушка была очень способная и прекрасно училась писать вот левой рукой арабское письмо. Как же легче левшам арабское само? Не знаю, вот мне всем очень трудно, но как она училась, я удивился, вот, что примерно. Вот туры бывают разные, это личные знаки. Они бывают традиционные, классические композиции. Например, вот эти с вертикалями, с овалами. Это тугры, идущие уже с турецких султанов. Вот эти вертикали обозначают стремление этой личности к высоте, к овладению или занятию жизни и духовной жизни, и в обществе высокое положение, высокие степени. В то же время они как будто древки знамен, и на них развиваются знамена почета и славы. Вот эти, от хвостатых букв получаются две овалообразные линии, вот от F, от В и от L. Это как будто преграда, крыша, охраняющая от внешнего воздействия. Это обозначает с помощью Аллаха просьбу защиты и охраны. А направленных этих удлинившихся линий вдаль обозначает пожелание этой личной долгой жизни. Человек живет и живет, его душа идет к высоте, к Аллаху, а тело идет в землю. Это тоже обозначает. Вот свое содержание имеется, интересное содержание в этих турах. Есть и вот семейные туры, я несколько покажу. Так, семейные туры. Так. Это все личные туры. Так, ага. Сейчас найдем.
Это уже. А вот моя тура. Я вам покажу. Это один резчик мне сделал подарок. На дереве резьбой сделал мою туру. Н-Ж-И-Б Нахаш Исмаиль. Это вот моя тура. Виде... А? Да, нет, это не как печать, просто как картина украшения. Это у меня дома висит. Очень искусно выполнено. Вот. Эта птица обозначает время. Время, она как птица пролетает быстро, и на быстро пролетающее времени, на текущее времени надо оставить после себя след, работа и все дело. Вот так. Да, символичный, да. Так, ага. Вот семейные туры, например, несколько покажу я вам, как они делаются. На стекле вот эти это фотографии все. Вот, например, на темно-зеленом фоне. Ага. Зиндуровлар, Зülfət Şamil ulu, Gülnaz Fərid qızı. Bu jigit bizning televideniyada ishlaydi, hozirda ishlaydi bo'lsa kerak. Ham bularning to'y uchun ishlangan to'g'ralari bo'lgan, ikki shashak bir-biriga urilib turadi. И пожелания. Нахаббат, ульфат ва иттифак. Совет на любовь. Вот тоже тугра на стекле, формат 50×70. Семейный тугра Галауттиновлар, Илгизар Фуат улы, Гузалия Мухаммад Риза кызы, уллары ирек, кыздары Лейсан. Аллах рахматын насып етсін. Пожелание такое универсальное. Вот такие тугры можно делать. Вот это как картина в доме висит, как реликвия на долгие годы. Ага. Да, ага. Вот применение вот арабского искусства арабской шрифта вот такое сегодня, на сегодняшний день. Еще я делаю эскизы для намагильных камней в стиле намагильных камней Казанского периода. Самые красивые камни – это Казанский период, начало 16 века. Они сохранились многие, у них орнамент идет по краям, по бордюру, и в тимпане там как тюльпаны, гульбейлемы, орнамент такой цветастый, в форме цветков. И потом это на арабском текст. А я сейчас делаю туру наверху арабском, потом кириллица идет, имя усопшего, потом пожелание какое-нибудь, рахматуллахи галейха, рахматан васигатан. Да будет на нее или на него милость Аллаха, милостью обширную. Вот это у нас уже применяется, идет в практику, ко мне приходят и заказывают. И натуральную величину я делаю в формате камня, например, 120×60 или 100×50. И граверы, они по моему эскизу точно выполняют эти вещи. Вот такое применение имеет сегодня арабский шрифт. И это тоже в мечетях, вот иногда я делаю эскизы. Мечеть Ярдан, вы знаете, наверное, в Казани. Это делали там все надписи мозаики из смальта. Эскиз сделал по масштабу, я сделал, и супруги Мусины сделали мозаики. Так. И такой же мечеть делали в Лениногорске. Еще это Башкирия Салават тоже делали. Вот, и сегодня есть у меня заказы для мечети.
Вот такое применение арабской графики сегодня.